Hayırlı kеш. Tüzüklendірілген Шулпан мәдәният үзәгенең тантаналы ачылышыннан соң bir ел вакыт узып та китте. Бу ел эчендә Казан шәһәр филармониясе тамашачыларны нинди проектлар, нинди чаралар, нинди яңалыклар белән сөендерде. Артистлар өчен өстәмә нинди мөмкинлекләр ачылды. Мәдәни үзәкләребез төзек, яңартылган, яхшы җиһазландырылган. Аның каравы яхшы диварлар эчендә мәдәни тормыш гөрлиме? Балалар иҗаты өчен урын табыламы? Артистлар зарланмыймы? Бу һәм башка сорауларны Казан шәһәр филармониясе иҗат төркеме белән уртага салып сөйләшергә булдык. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килешмәү билгесе. Безнең Казаныбызда ике филармония бар һәм күп очракта аларны бутыйлар. Аның берсе Казан шәһәр филармониясе, икенчесе Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе. Бу ике филармония нәрсәсе белән аерыла һәм Казан шәһәр филармониясының эшчәнлеге нидән гыйбарәт, Шулпан ханым? Филармонияларны чагыштырырга кирәкми дип әйтер идем. Чөнки аларның үз юнәлеше, безнең үз юнәлешебез. Бездә бик зур иҗат коллективы, бию ансамблебыз, оркестрыбыз, 30-дан артык солистларыбыз бар. Һәм нәни балалар филармониясын булдырдык. Шул күп иҗатлы, күп төрле иҗат коллективында без бүгенге көндә кайнап яңа проектлар әзерләп ятабыз. Безнең максатыбыз милли сәнгатебезне саклау һәм үстерү өстендә эшләү. Шуның өчен дә без күп татар телендә милли проектларны булдырырга тырышабыз. Безнең балалар өчен дә татар телендә проектларыбыз тәкъдим ителә. Һәм шуның өстәмә балаларны без бөтенесен татарча җырлатырга, биетергә, уйнатырга тырышабыз. Дөрестән дә менә мин алай теге эстрада дигән өлкәдән читтәрәк торучы кешеме, ләкин менә булай як-ягыма карап торган вакытта Сөмбелнең генә хәзерге вакыттагы иҗаты белән алай ук таныш түгел, ләкин академик җырчылар, халыкчан җырчылар менә барысы да теге төп юнәлешне алып баручылар шушында җыелган дип ассызыклап узасы килә, кемне генә алсаң да. Һәм Сөмбелдә инде бу арада сез теге сольный программалар белән чыга башладыгыз дип беләм инде. Сезнең дә программагызда андый юнәлеш бардыр дип уйлыйм. Алайда мин менә җайлап кына сезгә карап, элекеге заман турында сөйләшмәкче булам. Ул бер нәрсәгә дә ишарәләү түгел, бик матур гына яшь булып күренеп торасыз алайда. Ике филармония дип әйттек, филармонияларның гомумән күп булуы ул бит гадәти күренеш. Ул өчәүдә булырга мөмкин, дүртәүдә булырга мөмкин. Элекеге чорны, совет чорын карасак, ул чордан хәзерге аерма нәрсәдә? Филармония дөрестән дә менә шул сәнгатьне алып барырлык дәрәҗәдәме? Аңа дәүләтнең ярдәме җитәме? Ул проектларны бит әле ниндидер хисаптан әле тәэмин итәргә дә кирәк. Сез аерма сизәсезме? Мин инде җырчы буларак беренчедән ике филармониянең аермасы нәрсәдә дисәк, бер аермада юк, чөнки икесендә дә профессионал, белемле артистларыбыз, музыкантларыбыз эшләп килә дип әйтәсе килә. Һәм ике филармониянең да шулай ук оркестры бар, шулай солистлары бар, Аллага шөкер, сәхнәсе бар, үзенең тамашачылары бар. Матур сәхнә, менә ул бик зур әйбер. Шуңа күрә бу яктан Татарстан, Казанлылар бик бәхетле дип әйтәсе килә. Үзебезнең яңа филармония дип әйтү инде ул аның яңа искесе юк, ул безнең Казан шәһәр филармониясе һәм бездә бик искитмәле, киң диапазонлы артистлар эшли дип әйтәсе килә. Анда эстрадамы, ул халык җырымы, классик әсәрләрме, бөтен яклыкта биюме, ул легендар Казан бию ансамбле, оркестр Казан нуры, шулай җырчыларыбыз, һәм инде бүгенге көндә Аллага шөкер тамашачыларыбыз да бар. Безнең инде тамашачыларга килгәндә дә үзебез кебек универсал дип әйтик, анда кичкенә балалардан алып олы яшьтәге тамашачыларга да барсына да карар репертуарларыбыз бар, Аллага шөкер. Аерма сизәсезме сез менә элекеге система дип әйтик инде, Совет чоры системасы белән хәзерге мәдәниятта филармония тоткан урыны буенча. Мин инде борынгы кеше түгел, әмма да ләкин элек менә филармониялар бит инде, алар бригада дип әйтик, алар чыгып киткән гастрольләргә, айлар буе гастрольләрдә йөргән. Менә ул традицияны алсак, Аллага шөкер, безнең филармониядә да без Татар конгрессы аша бик күп төбәкләрдә йөрибез, бик күп чит илләрдә дә булырга туры килде, Аллага шөкер, күрсәтергә, барып җырларга репертуарыбыз да бар, һәм инде бүгенге көндә дә ул эш бара.
Менә ул яклап безнең элеккеге филармониянең традициясе бар дип әйтик. Иң мөһиме шулай, шул Икенче яктан инде әлбәттә баян белән генә түгел, бүгенге көндә бит инде заман урынында тормый. Аллага шөкер, сахна безгә килгәндә видео контентлар эшләргә матур иттереп, утлар төрле аранжировкалар, шул ук музыкантлар белән эшләү, менә шушы тулыландырып, бүгенге көнгә артистларны матур иттереп күрсәтергә мөмкинчелек бар. Bir şayartu da var bit әле. Син эшкә урнаштыңмы соң, әллә җырлап кына йөрисеңме дигән. Теге шаярту хәзер инде Рөстәм Асаевның, Алина Шәрифҗанның кая эшләгәннәре билгеле булды. Ул Казан шәһәр филармониясе. Горурланып әйтәбез. Сездән кала тагын нинди артистлар эшли филармониядә һәм менә бу артистлар штатка ничек килеп эләгә? Алина, сезгә инде бу сорау. Исәнләшмәдек әле, хәерле Киш. сәгать. Хәерле кишләр булсын да. Җәмәгать, беренче чиратта филармониябызда бары тик профессиональ артистлар эшли. Ул биючеләрдә, ул җырчыларда. Безнең барыбызның югары белем бар менә шул музыкаль юнәлештән. Шуңа күрә безнең зур кастинг. Ел сайын без кастингны үткәрәбез. Чөнки барыбер яңа дулкын, яңа сулыш безгә дә кирәк. Без менә әле ачылган яңа балалар филармониясе ни өчен ачылган? Чөнки безгә теге яңа кадрлар кирәк, яңа теге үсешләр, ул үсеш дә булсын. Һәм исемнәргә килгәндә кемнәр менә сездән кала тагын кемнәрне күреп була? Ул кеше дә филармониядә икән дип әйтәм. Без филармония гына түгел, без сез аңлагыз, без бер зур тату гаилә кебек яшибез. Мәсәлән, безнең Резида апа Шарафиева, Рөстәм Закиров, аны халык бик яратып тыңлый. Без Әмир Әхмәдиев, Зәнидинова, Зиләлә Төркеме, бик күп җырчылар, бик күп безнең талантлы артистлар, чөнки без җырчылар гына түгел. Без менә сәхнәгә чыгып, менә хәзер театраль ягыннан үзебезне ничектер үстерәбез. Чөнки безнең зур постановкалар бар сәхнәбездә. Мәсәлән, ул танылган безнең Сәлик Сәйдәшев язылган менә шул Зәңгәр шәл постановкасы. Искиткеч матур. Шундый декорациялар, биюләр, бик матур җырлаган партияләр, барысы да бик профессиональ дәрәҗәдә куелган. Бер генә сорау, менә ул менә шундый зур театральләштерелгән сәхнәләр, алар менә шушы соңгы елларда, шушы Чулпан мәдәният үзәге белән бәйле рәвештә килеп чыккан әйберләр. Моңа кадәр ни өчен мөмкин түгел иде аларны эшләү? Чөнки безнең әле беренче чиратта безнең зал юк иде. Ул сәхнә, ул бит база. Сез ул теге үз йортына кебек өенә кебек кайтасың, үз грим бүлмәсенә керәсең, ул синең икенче өй. Менә кайтың, всё, менә хәзер чыктың син сәхнәгә, ул синең. Алина, менә шуннан да бер ел узып китте сезнең яңа бинага. Менә бу яңа бина артистлар өчен, шул биючеләр өчен нинди мөмкинлекләр ачты? Менә Силенәдән сорыйга әле, нинди мөмкинлекләр ачты, нинди мөмкинлекләр бирде? Мен үземә килгәндә әйтәс килә, мин инде 11 ел шәһәр филармониясында эшләп киләм. Бик сөенәм, чөнки Алина әйтеп китте, безнең коллективыбыз бик дус. Мөмкинлекләр бик зур. Эшләгән кешегә, җырлыйм дигән кешегә, театр уйнаган кешегә, бигән кешегә, тырыш кешегә безгә һәр вакытта җитәкчеләребез канат үстереп торалар. Эшлисең икән, эшләргә генә һәм инде репертуар өстендә, әлбәттә, безнең оркестрыбызга җырлыйбызмы, баянчыларыбыз бар, баянга җырлыйбызмы. Һәм инде үземә килгәндә, менә бу ел гына 2 концерт бирдем, сольный концерт име. Үземне бүтән яктан ачтым. Актер Миндә актерлык сәләте дә бар икән. Шуңа күрә әле сөйләшеп алырбыз. Туктамый гөрли дип әйтәбез бит инде. Шуннан да без аны үз күзебез белән күрәбез. Проектларыгыз да бехисап. Нинди проектларны аеруча менә бүген искә аласы кирәк? Кайсылар уңышлы дип саныйсыз, Сөмбел? Мин беренчедән беләсем нәрсә турында әйтәсем килә, менә хәзер кастинглар турында Алина әйтә башлады. Мин чынлап кастинг аша үтеп, шунда эшкә эләккән артист.
сәхнәгә чыгып җырладым, сөйләдем, бийдем. Чулпан Ринатовнан да бик күп анда жюри әгъзалары утырдылар, карадылар һәм инде ул елны катнашучылар да бик күп иде. Монда эшкә керергә теләүчеләр бик күп иде. Хәтта мин алай булыр дип уйламаган да идем. Артистлар да әз түгел бит. Теләүчеләр дә шуңа күрә бик Ләкин күп. сөйләп алу мөмкинлеге булу, әлбәттә, ул уңай һәм бу сыйфатка яхшы тәэсир итә. Ләкин минем бер плюс булды. Мин инде җырчы гына түгел, мин алып баручы да буларак монда эшкә кердем. Һәм бүгенге көндә җырчы, алып баручы һәм Нәсиринә дә әйтә башлады, актер да. Әйе, чыннан да безнең филармония оештырган барлык, күпчелек проектларында катнашам дип әйтәсем килә, һәм инде минем аеруча балалар проектлары турында әйтәсем килә. Менә балалар проектлары турында без рекламадан соң сөйләшербез. Бездән аерылмагыз. Хәерле кич. Таян нуктасы студиясында Казан шәһәр филармониясе артистлары, җитәкчеләре белән сөйләшүебезне дәвам итәбез. Рекламага бүленеп алдык җәмәгать, рекламага китмичә булмый. Тәнәфес кирәк, чөнки артистлар лаш бөтенесе елмаеп кына торалар. Мин аның кадәр елмая алмыйм, шуңа күрә бераз хәл алдык. Алайда Сөмбел сөйләшә башлаган идек без балалар проектлары турында, кыскача гыналар турында да әйтеп узсак, чөнки бүгенге көндә бөтен баланы да саныйбыз бит инде без. Фортепианога да илтеп тыгабыз, җырласында, бигесендә дигәндәй. Анда бармы кастинглар? Кемнәрне сайлыйсыз, алар белән алга таба ничек эшлисез? Мин балалар проектлары дигәндә безнең спектакльләр турында сөйләмәкче идем. Балалар катнашучылар түгел, алар безнең тамашачылар, әйе, тамашачылар. Һәм шушы Балалар өчен юнәлтелгән проектлар инде бай. Бу өлкәдә бик шундый хәзер каты эшлибез. Иң беренчесе ул шундый эксперимент, ул безнең Золушка дигән әкият иде, музыкаль шундый спектакль. Җырлыйбыз, бийбез, бик матур декорациялар, шундый яңаша ясалган сюжеты да әзерәк заманча, барысы да. Теге сүзләре дә инде балаларга якынрак булсын өчен, аларга якын сүзләр бар ул әкияттә. Тагын нәрсәләр бар? Мәсәлән, менә балалар белән аңладым мин сезнең тамашачы буларак, әйтик, репертуарга, менә балаларга яраклы дигән bütün булган программаларны тизеп куеп, теге абонемент алып, көне-төне йөреп карарлык, или айлар буе йөреп карарлык шундый программа бармы, яки булдырыламы? Эшлибез без. Ул әле безнең алдагы проектыбызда. Бүгенге көндә менә Сөмбел әйтеп китте, төрле тамашачыга туры китерергә тырышабыз, кичкенәдән 3 яшьтән алып, 14-15 яшькә хәтлек тамашачыны җәлеп итәргә кирәк. Шуңа күрә без төрле яшьләргә төрле проектлар эшләргә тырышабыз. Әмма балалар темасыннан ерак китмичә, менә шуны да әйтергә кирәк. Сөмбел әйтеп китте, балаларга юнәлдерелгән проектлар турында. Сез бит әле балалар белән дә эшлисез. Балалар филармониясында булдырдыгыз. Моның буның максаты нидә иде? Ничә балалар? Нәк бер ел элек менә шундый уй килеп чыкты. Ул һәрвакыт инде безнең элекеге бар иде ул коллективыбыз. Айгөл исемле ансамблебыз бар иде гомер буе милли мәдәният үзәгендә. Аннары инде ул таркалды, вакыт үзгәрде. Җитәкче табып булмый иде. Менә үзебездә эшли торган Гөлназ Гафурова дигән җырчыга тәкъдим итеп карадым. Ул бик кызыксынып бу эшкә алынды да, һәм бер ел дәверендә шундый матур иттереп 30 бала җыйды. Алар инде хәзер клипларда, Шаян ТВ-да да алар безнең иң күренке алдагы рәтләрдә. Һәм иң максат иде балаларны татарча җырлатырга, халык җырларын җырлатырга, менә милли юнәлеш алып барга, матур милли костюмнардан килеп чыксыннар иде. Biz инде шуның истәмә балалар инструменталь ансамблен булдырырга тырыштык. Анда да безнең шактый бер 15ләп балабыз җырлый, төрле уен коралларында уйныйлар, курай да бар, гармончылар да бар. Шул бөтенесе күмәк бик матур коллектив килеп чыкты. Бүгенге көндә алар төрле чараларда катнашалар, клипларын да төшерделәр. Һәм икенче юнәлеш әлбәттә инде еллар буе эшләп килгән Казан бию ансамбле алдында бию балалар студиясе бар. Анда инде безнең 300дән артык балалар катнаша. Бөтенесе хәзерге моментта Чулпан мәдәният үзәгендә шөгыльләнәләр. Һәм барысы бергә балалар филармониясе дип атала. Элек алар ялгышмасам мәктәпләр, гимназиялар кысаларында шөгыльләнә иде. Андый филиаллар хәзер юк димәк. Алар да хәзер калды. Берничә мәктәптә безнең филиалларыбыз бар, әмма
да ләкин Чулпанга без инде иң-иңнәрен генә сайлап алып, кем инде үсә төшә, кем инде бары тик безнең ансамбльгә, филармониягә тугры балаларны шунда Чулпанга җыярга тырышабыз. Кастинг монда да бар һәм бу Әлбәттә, кастинг һәрбер шәһәрдә. Иң кызыклыгы, менә җырчылар гына түгел, музыкантлар гына түгел, биюче балалар кичкенәдән алып безнең спектакльдә бергә катнашабыз. Менә инде 1 ел, 2 ел эчендә алар инде үсеп, инде икенче составка үзгәрделәр. Алар үсеп битеп чыгып китәләр. Калганнар менә шушы безнең белән бер рәттә сәхнәдә бию генә түгел, менә уеннарга да алар. Менә шунысы да бик кызыклы һәм кирәкле дип әйтәсе килә. Профессионал артистларга карап, мөкибән китеп, аларның осталыгына хуш китеп, үсәләр, шуларга ышарга тырышып. Без аларга карап үсәбез, алар безгә карап. Әмиргә дә сүз бирегәле каршы җәмәгать. Әмиргә үзем сүз бирәсе. Әмир әлегә дәшмик торыгыз, тавыш аппаратын көйләгез дип әйтәсе килә. Монда профессионаллар дигәндә минем күптән әйтәсе килгән бер сүз бар. Менә форсаттан файдаланып, хөрмәтле тамашачыларга мөрәҗәгать итәсе килә. Профессиональ башкару дигән вакытта эзләп табып тыңлап карагыз әле. 1 елны булган Алина Шәрипҗанованың фестивальдә, Үзгәреш җиле фестивалендә башкарган Гүлҗамал дигән җырын, бернинди музыкасыз акапелла башкарылган җыр бу. Менә бу профессиональлекнең бөтенләй башка дәрәҗәсе. Менә күзегезгә карап әйтәм шушы урында, без теге таныш кешеләр түгел гомумән. Хәзер инде таныш. Хәзер таныш. Теге башта ияр идем, менә бу тимәм ычкыныр дип куркам, шуңа күрә сүзләрдә генә әйтеп узам. Профессиональлек дигәннән шулай ук менә тавыш ягыннан һәм инде шундый зур мөһим чараларда күренә торган шәхес Әмир әфәнде. Менә шуны хәтле мактаганнан соң дип теге матур гына әйтеп куйдыгыз. Үзегезнең тавышыгызны мөмкинлекләрен күрсәтсәгез иде менә. Исәнмесез, хөрмәтле алып баручылар, исәнмесез, хөрмәтле ТНВ телеканалын караучылар. Сездә кунакта булуыгызга шиксез шатбыз. Менә хәзер таный башладык Әмир сезне. Булай сәхнәдә генә күрә идек. Менә сәхнә дигәндән, сез сәхнәдә ничә яшьтән һәм хәзерге вакытта нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Мин шуны әйтәсем килә, мин сәхнәдә 14 яшьтән, аңа хәтле спорт белән шөгыльләнә идем, әмма ләкин үз вакытында менә сәхнәгә булган мәхәббәтем уянды, аннан башланды. Инде филармония кысаларында мин 7нче ел эшлим. Нәкъ менә коллегаларым белән кастинг аша кирдем. Шулай ук жюри әгъзалары карап, тыңлап эшкә алдылар. Аларга бик тә рәхмәтлемен. Сез нинди проектлар өчен җаваплы? Менә Чулпан Ринатовны йөзенә карап, Берәр проект булмас микән? бик күп проектлар өчен теге җаваплы түгел мин. Мин бик күп проектларда катнашам. Шундый мөмкинчелек биргәннәре өчен җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Чыннан да алар бик күп. Эстрада концертларын алсак, академ концерт безнең, гомумән, менә эстрада отделениесе, эстрадный концертлар безнең яратылган җырлар җырлыйбыз тамашачы өчен. Аерым бер юнәлеш ул безнең академ. Безнең бөек шәхесләрне алып, бөек композиторларыбызны алып, аларга багышланган аерым концертлар үткәрәбез. Безнең бик яхшы оркестр менә әйттеләр, музыкантлар, аккомпаниаторлар. Менә аларның җырларын җырлыйбыз. Аерым юнәлеш музыкаль, хәзер инде менә музыка театрын булдырырга тырышабыз. Чыннан да үзегез дә килегез, карагыз. Безнең спектакльләр, алар теге драм театрдагы шикелле гел сөйләп түгел, бик күп музыка анда, бик күп җырлар. Шул юнәлештә менә эшлибез. Һәм бу аерым осталык та таләп итә, дөрестән дә. Бездән аны таләп итәләр. Сез аңладым кемгә каш сикерткәнегезне. Алып баручыларга менә бирә торган бер үземне борчыган сорау бар. Менә Сөмбел дә сез дә бит инде алып баручылар һәм без профессиональ һәм академик алып бару турында әйтәбез икән. Аңлашыла биючеләргә остазлар табу азмы күпме җиңелрәк. Вокал белән шөгыльләнүчеләрне табырга була, ә сезнең өчен камил татар теле, куелган тавыш дип әйткән вакытта, сөйләм сәнгате турында әйткән вакытта, сезнең өчен остазлар кемнәр алар, кемнәрдән үрнәк аласыз, яки кемнәрдә белем аласыздыр бәлкем? Үз вакытында менә филармониягә килгән вакытта остазлар алар булды да, хәзерге көндә дә алар бар. Менә безнең бик күп еллар эшләде безнең Гүзәл Мустафина, менә безнең республика дәүләт филармониясына күп еллар сүз остасы буларак эшләде ул. Аннары бездә бик күп еллар эшләде, алып барды, безне өйрәтте, сценарийлар язды. Халиса Исмагыйлова бик күп еллар эшләде. Мине күп кыйнады ул сүз уңай. Мактап та, кычкырып та өйрәтте безне. Без менә шушы шәхесләргә бик шиксез рәхмәтлебез, өйрәттеләр. Бүген көндә дә менә коллегалар белән бергә бер урында
тырышмыйбыз. Барыбер татар телендә камилләштерү өлкәсендә эшлибез. Һәм бу күренәде, чыннан да. Сөйләшәбез, алып барабыз. Яңа ел темасына да кірмешә уза алмыйбыз. Менә яңа ел якынлаша, һәм инде яңа ел алдыннан сезнең һәр вакытта берәр кызыклы программа була. Бу ел нинди кызыклы программа әзерләнде? Әмир турында бер сүз генә әйтим. Аның йолдызлы ролен әйтимме быел менә яңа ел алдыннан. Сез аны күрә алачаксыз. Бездә Аладдин дигән әкият куела. Кыяфәт килгән аның. Киләсе атнада инде. Нинди рольдә дип уйлыйсыз, Әмир? Бәлки Аладдин ролендә? Менә шулай түгел. Нинди роль тагын кемне беләсез? Әмир миңа мөрәҗәгать итә бит шулай. Килеш белерләр инде. Җәмәгать иң мөһиме Жасмин булмасын. Алларына без риза. Менә безнең Әмир шундый күренеп торыштан да алып бару манерасында шундый положительный герой шикеллерәк күренә иде. Ул безнең һәрвакыт принцларны уйный торган гадәттәгечә. Менә быел Әмир миңа шундый сорау белән мөрәҗәгать итте. Чулпан Ринатовна, зинһар миңа менә шундый бер тигезлегенә принц ролен тоттырмагыз әле зинһар дигән иде. Ярый мәйтәм, бик әйбәт Әмир, алайса Джафар булырсың дидем. Нәкъ аның характерына бәлкем туры килми торгандыр, ләкин ул үзенең актерлык осталыгы өстендә бик катлаулы эшли. Әмир бик җитди артист, ул мин аның белән эшләү бик рәхәт. Шуңа күрә аның роль өстендә эшләвен күрсәгез, мин шәхсән үзем бүген прогон алып барганда рәхәтләнеп тәгәрәп килдем аның уенына. Безнең дә карысы килеп китте инде хәзер. Димәк, балалар өчен Аладдин музыкаль спектакль, музыкаль әкият. Олылар өчен нәрсә бар? Олар безгә килеп әкиятләр карап, алар күбрәк ләззәт алып кайтып киткән. Шуннан да шул. Безнең бөтен балалар проектларында олылар өчен дә бик тиешле. Әтиәниләр рәхәтләнеп үз балалары белән карый алалар, хәтта безнең балалар өчен генә түгел, безнең өчен дә бик рәхәт проектлар дип әйтеп китәләр. Мәсәлән, шашыдан да ишеттем, Золушканы карап чыккач, каралы бу балаларга күрсәтергә генә жәл дә, зурлар рәхәтләнеп утырып карыйлар. Мәсәлән, шул супер мультик безнең проектыбыз бар. Анда теге төрле танылган җырлар шул мультиклардан. Совет замандагы да, заманча да, әйе. Бар зал инде җырлап утыра. Әниләр, әтиләр дә bütün шул мультикларын ныграк беләләр. Алар проектына килгәндә олырак булуны өчен без әлбәттә менә Зәңгәршәл турында әйтеп киттек. Әле генә премьерабыз чыкты. Кәрим Тинчуринның атаклы Зәңгәршәле, киләсе елда мин Йосыф Зөләйха әсәренә тотынам. Алла бирсә, әлеге моментта либреттоларны әзерләп ятам Кылгали әсәре буенча. Менә шундый музыка булды. Сезгә кемнәр яза? Менә бу бит инде уен эш түгел. Балаларга дип әйтүдә бик дөрес түгел бу вакытта. Чыннан да либреттолар язу, ул бит әле менә музыкаль театр турында әйттегез сез. Ул бит инде ничә еллар буена күтәрелеп килгән тема. Безгә музыкаль театр кирәк дигән сүзләр. Нәкъ шуның өстендә эшләргә тырышабыз. Сезнең фикердәшләрегез кемнәр дип әйтүем? Либреттолар ягыннан, композиторлар ягыннан. Шәхсән Зәңгәршәл өстендә һәм Йосыф Зөләйха өстендә үзем яшь эшлим һәм минем киңәшчеләрем бар. Менә әлбәттә минем зур киңәшчем әнием, зур театраль тәҗрибә белән. Мин һәр вакыт төрле язучыларга мөрәҗәгать итәм, ләкин тулысынча либреттоны либреттосында үзем эшләргә тырышам, чөнки үзебезнең филармониянең юнәлеше, сәнгать юнәлеше ничектер күбрәк минем күңелемдә туплана. Минем коллегаларым белән дә мин киңәшләшәм һәр вакыт, алар да эштәге кайнаган сәяхәтне, тормышны беләләр. Кемдер әйтеп җибәрә, безнең күбесенчә мозговой штурм диләр инде бүгенге көндә. Менә һәр вакыт Алинәгә дә шалтыратам мин. Үзебезнең менә шундый эштәге иҗади коллективыбыз бик көчле. Бик зур рәхмәт. Шуннан да Чулпан мәдәни үзәгендә эшләр гөрли. Моңа без тагын бер кат инандык. Әле шунысын да әйтергә кирәк, бу ел сезгә Апус театраль студиясе дә килеп кушылды. Шуңа күрә иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Киләчәктә Тукайга әйләнеп кенә китмәсә инде, Апуш килеп кушылгач. Тукай исемендәге филармониягә әйләнмәсә инде безнекедә Нечкә юмор булды. Ләкин Апушларның Тукайга әйләнүе менә монысы инде дөрестән дә уңай күренеш һәм филармониянең төп максаты шушында дип тә саныйм мин. Дөрестән дә зур рәхмәт шушы хезмәтегез белән һәм шундый нәтиҗәләр белән бүлешкәнегез өчен. Озак еллар
хәзерге Җиңү проспекты метро тукталышы янында читтә калган, бик шундый теге борчый торган кыяфәттә торган мәдәни үзәкнең бүгенге көндә шундый уңышлары булуы әлбәттә сөендерә, дәвамлы булсын дип телибез һәм барыгыз белән дә сау булдашабыз. Мәдәниятебез гөрле икән, чыннан да тормышыбызның бу бик яхшы күрсәткече. Чөнки тамак тук бөтен булганда гына без рухи азык турында уйлана башлыйбыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт бик зур.